Яңа ел менен дуслар, уңышлар сезгә яңа елда. Мен монда бер мәсьәләне язган идем инде, аны укыр алдан әйтеп китәсем килә. Квартетның видеоязмаларын җибәрдем инде мин шунда кешеләргә. Бик кызык мөгъҗизалар булды. Күп кеше үзенә, йөрәгенә бик якын итеп кабул итеп алды аны. Әйтүчеләр булды. Без әллә үзебезнең урыныбызда утырмыйбызмы? Нәрсәгә син безгә андый нәрсәләр җибәрәсең? Мин шулай гафу үтендем. Әйтәм, мин аны үзем уйлап чыгарган нәрсә түгел, мин тәрҗемә генә эшләп җибәрдем инде. Әйтәм, татар телендә шундый әйберләр дә язып була дип инде шуннан сезнең концертларда да менә шулай шагыйрьләр укыйлар. Менә аны укучы булса, мен әйтәм, менә шулай мәсьәләне укырга да була дип генә җибәрү генә булды. Шуңа күрә хәзер менә укый торган мәсьәлә алдыннан әйтәсем килә инде русча. Все события и персонажи вымышленные, за случайное совпадение автор ответственности не несет. Хан безгә боерык әмер бирә белә, салымны кычкыртып җыя, бирми кара. Шулай да сезгә бер кызык силе мин хикая, ханның башын бутарга алдарга, карак бик яхшы булдыра. Карак керә өйгә урларга, тотаны хуҗа өйдәгеләр, хуҗаны ханга алып бара. Тизрәк яса син җәзаны, хан әйтә җәлләткә, балта белән башны чабарга, башта сорарга уй килде. Ханда да баш, түбәтә ярый кияргә. Хан сорый, урларга кирдеңме син? Карак җавап бирә ханга, бер уйласаң шулай була. Менгән идем мин түбәгә, кояшны якынрак булмасмы карарга, аннары сарайны ерактан күрергә. Синең сарай шундый матур, дан булган дөньяга мактанырга буламын да. Инең түбәсе ишелде, шундый начар ул эшләнгән. Егылып төштем мин түбәдән, инең туп-туры эшенә, җәзага тарт син хуҗаны, гаепле ул монда. Түбәсе начар булганга, нинди гынах бар миндә? Хәзер хуҗадан хан тотынды, сорауны аларга. Нигә түбә шулай бик нык түгел, начар бик эшләнгән, кешеләр менеп карый алмыйлар. Ничек матур сарай булган, яркә әзер булсын, балтаны кайрагыз бик тиз, башын чабарга хуҗага, ханны көттермәгез. Хәзер хуҗа бик хәйләкәр, ялынып бик елап җибәрә. Үтермә син ханым, гынах миндә түгел, син тыңна, түбәне начар эшләгән, түбәче кабахәт, гынах нак анда. Кая ул түбәче, аның башын алайса чабарга, әйдәгез сез тизрәк. Тамак ачты, ашарга хан бик ярата, көттермәгез ханны. Түбәче кая китерергә монда? Түбәче елы бик үкереп, үкси, туктамый күз яшьләр йозрык кебек, нәрсә әйтергә уй килми, ханга түбәче сүз эзли. Кызганды карак мискинне, кычкырып ул җибәрә, үтер мине тарт җәзага, үләсем бик килә. Тизрәк үтер, мин ашыгам, фәрештәләр әйттеләр. Әле генә колакта, җәннәттә патша авыртып үлгән, урынын ияләмәсәң кем булса да, җәннәттә булам мин патша, боерыклар биреп торам, үлерсең син дә хан, мәңге яшәми бер кем дә, китерсең дөньядан, булырсың хезмәтче. Кыл булырсың миңа, хан кычкыра, син ашыкма, үзем булам патша, хезмәтчеләргә боерыклар бирә, карак булсын, әзрәк уйлап, ул хан сезгә, ә миңа муеңа бавыны тартыгыз тыгызлап. Карак хан хәзер ул илдә, хан патша җәннәттә. Мәгънәне сез монда үзегез эзләгез, бөтен нәрсәне чәйнәп бирәлмим. Мин сезгә, сабыйлар сез түгел, хамын авызны ачарга, баш буларга тиешсез дә, әзрәк булса да уйларга. Яраса булыгыз, яңа елны тәбрик итәм.